Проектта 150 бала катнашты. Катнашучыларның чыгышлары Нурлат телевидениесендә күрсәтелеп барылды. Мындай конкурс тәүге тапкыр үткәрелә. Һәм бу без уйлаганнан да матуррак, без уйлаганнан да яхшырак килеп чыкты. Һәм дә инде без анда катнашкан барлык мәктәпкәчә учреждениялар, белем бирү учрежденияларына барысында да бик рәхмәтлебез. Безнең инде төп максатыбыз балаларда патриотик рух тәрбияләү иде. Мәктәпкәчә белем бирү учрежденияләре арасында проектка иң беренчеләрдән булып Әкият балалар бакчасы кушылды. Биредә катнашучылар саны 21. Балаларга патриотик тәрбия бирү иң беренче балалар бакчасыннан башлана. Монда бик әһәмият бирелде. Иң беренче балаларның сөйләм теленә, шигырене матур иттереп, диккатле иттереп, сәнгатьле иттереп сөйләү теленә бирелсә, ата-аналардан инде киеменә бик каты без инде таләпне куйдык. Камыр Батыр, Шишмәкәй, Алсу, Светлячок, Шык тамчысы, Алтын балык, Башаккай, Әкият, Талым балалар бакчаларында зур активлык күрсәтте. Авыл җирлекләрендәге балалар бакчасында тәрбияләүчеләр дә үз чыгышларын тәкъдим итте. Тематикага туры китереп киенү һәм сәнгатьле сөйләү ягыннан Камыр Батыр сабыйлары бик җитди әзерләнгән булып чыкты. Как я готовилась очень сильно. Готовились очень серьезно. Без бик җитди әзерләндек. Кызым дулкынланды. Безнең барысы да яхшы килеп чыкты дип уйлыйбыз. Алга таба да проектларда катнашырга ниятлибез. Балалар өчен бу истә калырлык булсын. Алар безнең бабаларыбызның батырлыклары турында белсеннәр. Мәктәпләр арасында иң активлары Урта Камышлы һәм шәһәрнең 3нче мәктәбе. Жюри аларның тематикага туры китереп аеруча сәнгатьле сөйләүләренә игътибар итте. Һәрбер балага да беренче урын бирелдек. Сүз дә юк, ләкин бит инде менә шушы шартларга бәйле бөтен нәрсә инде бик матур балаларның чыгышлары искиткеч. Тетрәндергеч дип әйттерим мин. Безне инде менә нәрсәсе генә борчый. Монда татар телендә, чуаш телендә шигырьләрнең әз булуы. Кием белән шул образга кирип башкарулары бигрәк тә күңелгә ятышлы булды. Сайлаганда менә шушы төп критерийларга нинди шартлар куелган, шуңа игътибар итәргә тырыштык. Бик матур сөйләүчеләрне дә калдырырга туры килде, чөнки хәрби киемнән образга кирерлек киемнәр булмау сәбәпле генә. Балаларның чыгышларын онлайн Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театры җитәкчесе һәм баш режиссеры якташыбыз Рөстәм Галиев та бәяләде. Бик талант балалар безнең районыбызда, Нурлат районында, әлбәттә мин бик гастрольдә вакытта да авылларда күреп йөрим. Бик күп талантлы балалар бар. Шәһәрдә, үзебезнең Нурлатта. Менә балаларның бу конкурсы әлбәттә безне һәр вакытта да сөендереп, шатландырып торырга тиеш. Чөнки балалыкта алган ниндидер бер матурлык ул кешенең гомере буена дәвам итә торган җул булып китәргә мөмкин. Шулай итеп проектка йомгак ясалды һәм нәтиҗәләр дә билгеле. Рус телендә шигырь сөйләүче балалар арасында Камыр Батырдан Лариса Морозова беренче, Башаккайдан Кирилл Хоркунов икенче, Алтын балыктан Асел Закирова 3нче урында. Татар телендә шигырь ясаучылар арасында Әкият балалар бакчасына Исина Хөсәенова беренче, Шишмәкәйдән Гөлназ Гатина икенче, Башаккайдан Камиля Бакаева 3нче. Чуаш телендә сәнгать итеп шигырь сөйләүче Әкият балалар бакчасыннан Полина Маликова табылды. Проектта өлкәннәр дә теләп катнашты. Ул Багдашкина авылыннан Лидия Кузьмина. Иң актив катнашкан балалар бакчасы, шундый ук номинациядә билгеләнгән мәктәпләр, призлы урынга чыгучылар дипломнар белән бүләкләнде. Аларны әзерләгән педагоглар һәм тәрбиячеләр дә мактау кәгазьләре белән билгеләнеп үтелде.